Тырышлыктан башка талант фейерверк бер мизгелдә яктырта, аннары бер ни дә калмый. Шулай дип француз язучысы Нобель премиясе лауреаты Мартин Дюгар язган. Моны әле генә Казанда тәмамланган WorldSkills дөнья чемпионатында катнашучылар да раслый. Бүгенге чыгарылышның да төп темасы хезмәт булачак. Бу билем дөньясы бүгенге программада. WorldSkills Казанда. Татарстанлыларга бу чемпионат нәрсә белән истә калачак? Сакчылары президентларныкы кебек. Татарстан җыелма командасында кемнәр бар һәм ни өчен алар белән аралашырга ярамый иде? WorldSkills мирасы. Татарстанга чемпионаттан исәлектән гайре нәрсә калачак? Бер мәктәп, бер ил. Татарстан укучылары WorldSkills белән ничек танышты? Казанда әле генә һөнәри осталык буенча дөнья чемпионаты тәмамланды. Бу тантананың соңгы салютлары атылды, һәр өлкәдә иң яхшыларны билгеләп медальләр тапшырдылар. Россия һәм Татарстан җыелма командасы үз илләрен сынатмадылар. Без бөтен дөнья масштабындагы ярышларны оештыра алуыбызны гына түгел, аларда җиңә белүебезне дә күрсәттек. Ә бит Россия WorldSkills хәрәкәтенә 7 ел элек кенә кушылган. 3 елдан соң 45нче чемпионатны үзебездә үткәрү хокукын яуладык. 4 ел эчендә чемпионатка әзерләнгән вакытта Казанда бик күп эшләр башкарылды. WorldSkills чемпионаты нәрсә ул? Бу хакта Нияз Рахман сөйләр. Оны көттеләр һәм ул башланды. Казан чираттагы зур халыкара чаралар үзәгендә кайный. Россия үзендә беренче тапкыр Татарстан башкаласында эшче яшьләр арасында WorldSkills Казан 2019 дөнья чемпионатын кабул итә. Аны рәсми рәвештә Казан арена мәйданында ачып җибәрделәр. Биредә дөньяның 63 иленнән килгән катнашучы үзләренең элемнәре белән мәйданнан уза. Командалар соны төрле. Россия, Германия, Кытай башкалардан аерылып торса, ерак Мексика, Уганда кебек илләрдән команда мәсәлән берничә кешедән генә тора. Шуңа да карамастан 45 меңгә якын тамашачы һәр катнашучыны алкышларга күмеп каршы алды. Ачылышның үзенә Россия премьер-министры Дмитрий Медведев килүе һәм татарча сәламләве аның дәрәҗәсен шактый югары булганлыгын күрсәтә. Добрый вечер. Хәерле кич. Привет, Казань! Әлбәттә, Казан өчен бу зур сынау, ләкин зур халыкара ярышларны уздырып, безнең тәҗрибә инде шактый тупланган. Шуңа күрә берничә ел дәвамында барган әзерлек аның уңышлы узуына шик куймаячак иде. Эшче яшьләр арасында дөнья беренчелеге өчен 78 мең квадрат метрдан торган Казан Экспо күргәзмәләр үзәге сафка бастырылды. 45нче тапкыр узучы бәйгедә 63 илдән килгән 1300 һөнәр иясе нәкъ менә шул мәйданда үз осталыгын күрсәтә. Бәйге Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә 56 компетенция буенча барды. Биредә егет һәм кызлар машина төзелеше, IT технологияләр, робот техникасы, рәтиб ябыштыру, төзүче медицина, аш-су, чәч тараш һәм башка төрле һөнәрләр буенча үзләренең осталыкларын күрсәтергә тиеш. Биредә куркынычсызлык таләпләре, эш урыннары һәм күзәтүчеләр өчен барлык мөмкинлекләр тутырылган дип катнашучылар. Шунсын әйтергә кирәк, Россия командасы составында Татарстан вәкилләре дә ил данын яклый. 63 катнашучы арасында 14 кеше чыгышы белән безнең республикадан. Бу ярышларга бетараф калучылар юк. Инде бәйгенең беренче көненнән үк анда тамашачылар өзелми. Хәтта мәктәп укучылары да махсус килде. Алар эшче белгечлекләр белән танышалар, шулай ук үзләре өчен һөнәр сөйләү мөмкинлекләре турында белделәр. Бигрәк тә алар үзләрен төрле белгечлекләрдә күрсәтү мөмкинлеге ала, ягъни үз-үзләрен сынап кара чарасында катнаша алды. Әлбәттә, WorldSkills Казан 2019 чемпионаты илдә чыннан да эшче һөнәр ияләренең дәрәҗәсен күтәрергә тагын да ярдәм итәргә тиеш. Чөнки булачак машина төзүчеләр, алтын куллы эшчеләр, оста пешекчеләр, акыллы технологияләр тудыручылар нәкъ менә шушы дөнья күләм бәйгедә катнашучылар кулында. Алар иртәгесе көннең киләчәге, моны инде мисаллар да дәлилли. Чөнки WorldSkills чемпионнары арасында дөньяны яулаучылар бар, ә Казан тагын да яңа исемнәрне һичшиксез ачарга тиеш. WorldSkills Казан 2019 чемпионатын күрми калу мөмкин түгел, чөнки нәкъ менә бу мәйдан һөнәрне яратырга өйрәтә, ә һөнәре булган югалмас дип әйтә халык. Демәк, инде бу егет һәм кызлар югалмаячак, ә WorldSkills Казан 2019 чемпионаты аларга яңа ишекләрне ачарга тиеш.
Дөнья чемпионаты ачылышына премьер-министр Дмитрий Медведев килгән булса, ябылу тантанасында Владимир Путин катнашты. Алар эшче һөнәрләрне үстерүгә дәүләт тарафыннан аеруча зур игътибар бирелүе турында сөйләде. Сүз уңаеннан ярышларда катнашучыларны бигрәк тә Россия җыелма командасын эш процессында ил җитәкчеләреннән дә ким сакламадылар. Ни өчен бу хакта безнең репортажда. 75 гектар җирне үз эченә алган мәйдан зур халыкара төзелешне хәтерләтә. Шүкеч тавышы, буяу, чәчәк исләре, төрле телдәге тере аралашу. Бу үзенә күрә аерым бер дөнья, биредә чәчтарышханә, кафе һәм хәтта күңел ачу паркы бар. Үз белгечлеге юнәлешендә кем алдынгырак булуын ачыклау өчен 63 илдән 1354 яшь һөнәр ияләре очрашты. Россия җыелма командасына кабул итү ягы буларак аерым игътибар юнәлтелгән. Аларны 56 халыкара белгеч тикшерә. Илебез командасы барлыгы 63 кешедән тора. Шуларның 14-е Татарстаннан. Исегезгә төшерәбез, милли чемпионат вакытында республика җыелма командасы яхшы нәтиҗәләр күрсәтеп Россиянең барлык регионнары арасыннан 2нче урынны алган иде. Илебез командасына 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәр 49 ир-ат һәм 14 хатын-кыз кергән. Аларның һәрберсе үз белгечлеге буенча төбәкләрендә алдынгы булып санала. Катнашучыларга комачауламас өчен ярыш вакытында алар янына җанатар һәм журналистларны якын китермиләр. Дөнья күләмендә оештырылучы чемпионатта катнашу мөмкинлеге гомердә бер мәртәбә генә бирелә. Шуңа да аны кулдан ычкындырмаска кирәк. Бәйгедә үзләрен уңышлы итеп күрсәтүчеләр медаль һәм акчалата премиягә ия булды. WorldSkills хәрәкәтенең төп юнәлеше хезмәт кешесенең дәрәҗәсен күтәрү. Кайчандыр совет мәктәпләрендә хезмәт дигән дәресләр керә иде. Кызларны хуҗалык алып барырга өйрәтсәләр, малайларны чүкеч, кадак белән эш итәргә өйрәтәләр иде. Хәзер хезмәт технологиягә әйләнде һәм юкка гына түгел, бүгенге эшче һөнәрләр күптән югары интеллектуаль эшкә әйләнде. Автомат системалар, аэро һәм робототехника, хәтта хәзерге вакытта барлык көнкүреш техникасы да электроника. Бүген тормыш таләпләрен үтәү өчен эшчеләр генә түгел, супер эшче кадрлар булырга тиеш. Без WorldSkillsның безгә нәрсә биргәнен һәм нинди мирас калдыруын анализладык. Халыкара күргәзмә үзәге дөнья чемпионатына махсус төзелгән һәм булар барысы да безгә кала. Казан Экспо масштаблы чаралар, милли күргәзмәләр һәм форумнарны үзенә җәлеп итеп торучы үзәк булачак. Станоклар, җиһазлар, машиналар, техника. Спортчылар өчен иң яхшысын сайладылар. Проектларда әйдәп баручы предприятиеләр һәм мәгъриф оешмалары катнашты. WorldSkills өчен барысы да заманча. Һәм бу мирас киләчәктә уку һәм булачак студентларның компетенцияларын үстерү өчен калачак. Привет. Долго играете, да? Чын иратлар өчен балалар уены. Хәер, монда роботлар белән малайлар гына уйнамый. Белемнәрен укытучылардан студентка, яшьләрдән кичкенә балаларга тапшыру компетенция үзәкләренең төп максаты. Казан мәгълүмати технологиялар һәм элемтә техникумында мәктәп укучылары өчен секциялар эшли. Анда студентлар белем бирә. Техникум үзе Россия җыелма командасы өчен югары технологиялы компетенцияларда күнекмәләр базасы булды. Биредә Россиянең 28 төбәгеннән һәм 5 дәүләтеннән 1000 студент белем ала. Техникум хәрәкәттә катнашкан 5 ел эчендә WorldSkills Russia рейтингында 500-дән 1-нче юлга менде. Дөнья чемпионатында 6 катнашучы техникумда укучылар һәм бу мөгаен иң мөһим матди булмаган мирастыр. WorldSkills чыннан да киләчәк чемпионаты. Программага беренче тапкыр Future Skills перспективалы һөнәрләр буенча ярышлар кертелде. 25 компетенция буенча ярышлар дөнья чемпионаты зачетыннан тыш үткәрелде. Анда 17 илдән 170 конкурсант катнашты. Акыл көрәшендә дә Татарстаннан җиңүчеләр бар.
Тимирлан Рахматуллин телефоннарга кушымталар эшләүдә иң яхшы. Никита Барышев сәнгать дизайнында җиңүче. Казан студентлары Никита Сёмин һәм Ринат Ахмед Шарипов композитлар технологиясе компетенциясендә көмеш медаль алды. Виктория Малицкова цифрлы модельер компетенциясендә беренче урын алды. WorldSkills яшьләрне генә түгел, хәрәкәтнең яшь тарафдарларында һөнәри осталыкка өйрәтә. Юниор юнәлеше үз хезмәт юлын аңлы рәвештә сайларга мөмкинлек бирә. Яшел Үзәннең 7нче мәктәп укучысы 15 яшьлек Илари Бахавиддинова нәрсәгә сәләтле булуын күрсәтте һәм ресторан сервисы компетенциясендә җиңде. Ул WorldSkills Junior чемпионатында алтын медаль яулады. Чемпионат спортчылар һәм экспертлар өчен генә ачыш түгел. Дөнья турниры беренче чиратта барлык татарстанларга һәм россияләргә безнең белемнең алдынгы технологиялар, глобаль ачылышлар һәм заманча ысуллар белән иң яхшы үрләргә ирешүен күрсәтте. Идеялар һәм процесслар укытучыларны да, укучыларны да үз тармагының профессионалы булырга рухландырсын иде. Бер мәктәп, бер ил. Мондый гадәти булмаган акциядә каникул булуга карамастан Татарстан укучылары бик теләп катнаштылар. WorldSkills хәрәкәте әлеге проектны 12 ел дәвамында гамәлгә ашыра. Бу юлы Казанның 60-ка якын мәктәбе һәм Лаешның милли җыелма командалары дөнья турнирында катнашкан кунакларны каршы алдылар. Бу мәдәни үзенчәлекләр белән алмашу гына түгел, балаларны хезмәткә һәм төрле һөнәрләргә җәлеп итүдә. Камила Насыйбуллина Лобачевский исемендәге Казан лицейына барып, кадерле кунакларны ничек каршы алулар күрде. Кореялыларны шаккатырдылар. Көтелмәгәндә милли бию Әпипә Gangnam Style белән алышынды. Казанның һәм Татарстанның 58 мәктәбендә WorldSkills'да катнашучы илләрнең милли җыелма командалары вәкилләре кабул иттеләр. Бер мәктәп, бер ил акциясының максаты Татарстанның мәдәнияте һәм гореф-гадәтләре белән таныштыру һәм тәҗрибә уртаклашу. Корея Республикасыннан WorldSkills милли җыелма командасы Лобачевский исемендәге лицейда булдылар. Аларны Корея һәм татар милли киемнәренә волонтерлар каршы алды. Кунакларны мәдәни программа белән сәламләгәннән соң төрле юнәлеш буенча мастер-класслар күрсәттеләр. Делегацияне 4 төркемгә бүлделәр. Һәр төркем барлык мастер-классларда да булды. Шуларның берсендә кореялыларны газетадан түбәтә ясарга өйрәттеләр. Миңа барлык мастер-класслар ошады, әмма минем өчен иң кызыгы газетадан милли баш киеме түбәтә ясау. Тулайым алганда мин бу сәяхәттән һәм безне ничек каршы алганнарыннан бик канәгать. Һәр бер мастер-класслардан алар бүләкләр алып киттеләр. Физик экспериментта чылбыр ясадылар, график дизайны дәресендә чокырларда рәсем төшерү процессын күзәттеләр. Кунакларга WorldSkills символы төшерелгән чокырларны истәлеккә бүләк иттеләр. Арт сәнгать мастер-классында һәр бер катнашучы үзен рәссам ролендә тойды. Без чемпионатка бик җитди әзерләндек. Мин кешеләр урынына роботлар эшли торган заводта эшлим. Минем компетенциядә роботлар ярдәмендә кеше хезмәтен җиңеләйтү. Һәр төркемне махсус әзерләнгән волонтерлар озатып бирде. Шулай ук алар өчен музей буйлап экскурсия үткәрелде. Барлык кунаклар да чарадан һәм әлбәттә инде шәһәрдән канәгать калдылар. Наши участники, они все говорили, что Казань такой. Безнең барлык катнашучылар да Казанны бик матур шәһәр дип сөйлиләр. Аларны бигрәк тә зәңгәр күк һәм игелекле кешеләр шаккатырды. Аларга Казанга гына хас бер кайда күрмәгән биналар, гыйбадәтханәләр ошады. Ни раз не видели, но поэтому не понравилось. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар дустана мөнәсәбәтләр төзү өчен яхшы күпер булып тора. WorldSkills чемпионаты тәмамланды, әмма бер нәрсә күңелдә мөһим булып калды. Хезмәт кешенең тормыш асылы булып калырга тиеш. Кеше хезмәте тудырган матурлыкны күрә белү, аны дөрес бәяләү бездә үз халкың белән горурлану хисен тудырсын иде. Мондый нәтиҗәләр өчен WorldSkills'га рәхмәт. Бенджамин Франклин раслаганча, хезмәт ул бәхетнең әтисе. Бу белем дөньясы иде. Сезне социаль челтәрләрдә, сәхифәләрдә көтеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.